Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез, очрашу урыны Казан тапшыруында бүген Киров өлкәсендәге мусульманнар диния нәзарәте рәисе Нияз хәзрәт Кашапов. Нияз хәзрәт, менә Казанда бу көннәрдә дин әһелләренең форумы бара. Нинди уйлар, нинди теләк, фикерләр белән килдегез? Әлхәмдүлиллә, инде бик шатбыз шушы Казаныбызда җыелуга. Шушы җыелуда бик күп кенә кардәшләребез белән очрашабыз, милләттәшләребез белән очрашабыз. Бер-берләребезнең эшләре белән танышабыз. Инде шушылай итеп, бергә-бергә Алла субхана ва тааланың рәхмәтендә, чөнки инде Алла субхана ва таала мусульманнар алар туганнар кебек дигән, шушы туганнар кебек бердән-берен булып, бер-беребезне тыңлап, бер-беребез белән фикер алышып, тәҗрибәләр уртаклашып, инде алхамдулилла яңа эшләргә инде канатланып кайтабыз, чөнки инде күп кенә нинди генә өлкәдә булса да, карыйбыз, укыту мәсьәләсе булсынмы, интернет ягы булсынмы, башкасы булсынмы, һәр бер ягында, һәр бер регион, һәр бер дин әһелләре ничек эшлиләр, үзләренең тәҗрибәләре белән уртаклашалар һәм инде бу безгә чыннан да киләчәккә яңадан эшләргә бер зур файда бирә, зур уңышлыкларга ирешергә иншалла бер тәргеч булып тора иншалла. Нияз хәзрәт, Киров өлкәсендә бүген ничә мәчет бар? Әлхәмдүлилла, бүгенге көндә Киров өлкәсендә 37-гә якын мәчет бар. Әлхәмдүлилла, шушылай әкрен генә инде эшләп киләбез. Алла субхана ва тааля рәхмәте белән инде мәчетләребезне инде эшләтергә тырышабыз. Шушы рухи азык дип әйтик, гыйлем дип әйтик, инде шушы Казанга килеп, Татарстанга килеп инде әлхәмдүлилла хаманда элемтәләрне барлап торабыз. Яшерен батырын түгел, күп кенә мәчетләрдә, бигрәк тә авылларда, кичкенә авылларда, анда мәчеткә 2-3 карт йөрергә мөмкин, яшьләр гомумән килмәскә мөмкин. Киров өлкәсендә менә мәчеткә яшьләрне тарту, гомумән аларга дөрес дини гыйлем бирү һәм телебезне саклау, динебезне, гырф-гадәтләребезне саклау буенча нинди эшләр алып барыла? Инде әлхәмдүлилла, чыннан да инде менә кайсы бер авылларда, ерак-ерак авылларда менә карыйбыз, әгәр дә теге Кировның өлкәсенең зур өлкә эчтәгерәк авылларда чыннан да авыллар бетү тенденциясе бара. Ну, мәчет булган җирдә инде без тырышабыз анда барырга, халыкны зиярга, җомгаларны үткәрергә, шушы җомгасы үткәрелгән икән, хәзрәте бар икән, әле хәзрәте булмаса, кайдан да булса хәзрәтне шушы урынга беркетеп, инде эшләрне алып бара, дини гыйлемне алып барырга, инде менә диния нәзәрәтеннән шушы гыйлем алып, мәдрәсәләрдә укып кайткан шәкертләребезне, хәзрәтләребезне инде шушы мәчетләргә җибәреп, укытып, шушы дини белемне бирү өчен тырышабыз. Һәм инде мәчет, әлбәттә, инде безнең иң беренче мөһим булып тора, башлангыч гыйлем. Башлангыч гыйлем, әлбәттә, ул мәчеттә башлана. Мәчеттә башлана, шушы мәчеттә төрле-төрле чаралар үткәреп, кыш буе ял көннәрендә балаларны укытып, һәм инде шулай ук инде җәй көнне менә иншалла, әлхәмдүлилла, Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсә, балаларга төрле-төрле чаралар үткәреп, җәйге көндүзге лагерьлар үткәреп, шунда бер-берсен очрашып, динебезнең асылларын өйрәтеп өйгә тырышабыз иншалла. Инде менә шушылай итеп мәчетләребезнең эшчәнлеген, дини нәзарәтенең бу беренче максаты булып тора, булган мәчетләребезне эшләтергә мөмкин кадәр авыр булса да, менә шушы авылларга, шушы җирлекләргә хәзрәтләрне, имамнарны алып килергә бу безнең менә беренче максатыбыздан булып тора. Әкрен-әкрен шушы эштә инде эшлебезне дәвам итәбез. Нияз хәзрәт, зур уңышлар теләп калабыз сезгә. Киләчәктә дә менә шулай сөенеп-сөенеп үзегездәге уңышлар белән уртаклашырга һәм мәчетләргә күбрәк яшьләр йөреп, аларның гыйлеменә сокланып яшәргә язсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез очрашу урыны Казан тапшыруын карадыгыз. Бу минутларда без дин әһелләре форумына Киров өлкәсеннән килгән Киров өлкәсе мөселманнары диния нәзарәте рәисе Нияз хәзрәт Кашапов белән фикер алыштык. Әңгәмәне Шәхдин алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз.